Исәнмесез, эфирда аңлаулыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Урта уку махсус белем бирү йортын тәмамлаучылар соңгы имтиханнарын тота. Татарстанның иң көчле йөзүчеләре калабызга җыелды. Бүген Әлмәт мәктәпләрендә соңгы кыңгырау яңгырады. Уку елы тәмамлануга багышланган тантаналар калабыз һәм районыбызның һәр мәктәбендә узды. Әмма беренче мәктәп чыгарылыш укучыларына яңгыраган соңгы кыңгырау исә ел башыннан өр-яңа заманча уку йортының беренче кыңгыравына әверелде. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Беренче номерлы гомум белем бирү мәктәбенең бер гасырдан артык тарихы бар. Ул мәдрәсә базасында эшли башлаган һәм шул дәвердә меңләгән Әлмәт егетләренә һәм кызларына олы тормыш юлына юллама биргән. Моннан тыш, биредә интернат мәктәбе буларак та күрше район балалары белем ала алган. Мәктәп үзенең традицияләре һәм күренекле остазлары белән дон тота. Бүген мәктәп тамырдан үзгәреш алдында тора. Узган көздә биредә Татнефть компаниясе ярдәме белән зур реконструкция башланды һәм мәктәпне тәмамлаучы 14 егет һәм кыз өчен соңгы кыңгырау гасырлык мәктәпнең бердән-бер сакланып калган һәм танымаслык итеп үзгәртелгән корпусында беренчесе булып яңгырады. С 1957 года школа номер 1 обосновалась в трехэтажном здании, где их взращивало подрастающее поколение в течение последних 6 десятилетий. Яңа мәктәпнең тантаналы презентациясендә Татнефть компаниясенең генераль директоры Наил Мәганов, Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каимов, беренче мәктәп ветераннары һәм укытучылары, әлбәттә чыгарылыш сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре катнашты. В том числе лепку, глину, обжиг и мини-выставку, то есть простые надежные решения для выставки работ. Яңа мәктәп барлык заманча таләпләрне исәпкә алып төзелә һәм төбәктә үз формасы һәм эштәлеге буенча бердән-бер булачак. Заманча техника белән җиһазландырган уку сыйныфларыннан тыш, биредә китапханә, рекреация зонасы, скаладромлы, тренажерлы спорт заллары, бассейн, медиатека, хореография залы, репетициялар өчен кабинетлар һәм башка бик күп нәрсәләр урнаштырылачак. Моннан тыш, биредә төрле остаханәләр дә каралган. Заманча киләчәк мәктәбенең нинди булуын чарада катнашучылар үз күзләре белән күрә алды. Иске мәктәпнең саклап калган бердән-бер бинасында кабинетлар инде әзердә. Сүз уңаеннан мәктәптә җиһазлар Татарстанда җитештерелгән. Шулай ук биредә республика дизайнерларының декорация элементлары да кулланылачак. Булар барысы да мәктәп укучыларына омтылыш һәм алга таба үсеш өчен үрнәк булырга тиеш. Бу хакта тантаналы линейкада чыгыш ясаган кунаклар да ассызыклады. Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов, Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каимов чыгарылыш сыйныф укучыларына үгет нәсихәтләрен җиткерде. Мәктәп белән 20 елдан артык җитәкчелек иткән Татарстан Республикасы атказанган укытучысы Әлфис Хуҗин, шулай ук директор Рәсимә Фәрдиева да укучыларны тәбрик итеп уңышлар теләде. Рәсимә Әнварованың сүзләренчә, мәктәпне реконструкцияләү тәмамлангач, укучылар өчен яңа үсеш этабы башланачак. Безнең элекке мәктәбебезгә урыны инде 600 бала, ләкин анда укыйдыр 750 бала. Спорт заллары зур булуга карамастан, дәресләре күп булган штында, мәсәлән, 3-4 класска идек без физкультура дәресләренә, башка дәресләрдә безнең авырлыклар, столовыйда безнең ашханәдә авырлыклар бар иде. Хәзер менә яңа мәктәп безнең 990 урынга әзерләнгән. Андый кысанлыклар бетәр дип уйлыйм һәм барысы өчен дә Наил Фатовичка бик зур рәхмәтемне белдерәм. Әлмәт районы мәгариф идарәсе мәгълүматларына караганда, быел 11нче сыйныфны 800 ләп егет һәм кыз тәмамлый. Алар арасында 80 кеше бары тик 5 билгеләренә генә. Рәдифә Нугманова, Герман Ямалиев, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген калабызның политехник техникумында соңгы курс студентлары өчен практик имтиханнар узды. Киләсе һөнәрләрне үзләштерү буенча алган практик күнекмәләренең дәрәҗәсен без дә күреп кайттык. Дәүләт йомгаклау аттестациясенә әзерләнү кысаларында Әлмәт политехник техникумының 5 юнәлеше буенча студентлар җиһазландырылган полигоннарда күрсәтмә имтихан тапшырды. Они уже набирают определенный опыт теоретического характера, но практика будет уже на буровой, поэтому уже они идут подготовленными, поэтому мы готовы их принять к себе и посмотреть, как теоретические навыки подтвердятся уже практическими возможностями. Практик имтиханда чыгарылыш студентлары киләсе профессияләре буенча алынган күнекмәләрен күрсәтте. Гамәли белемнәрне бәяләүчеләр арасында Татнефть, Стаграс компанияләре, Шишма Ойл идарәче компаниясенең эш бирүчеләре катнашты. Конечно, удивило то, что все ребята получают рабочие специальности.
уже при выпуске с техникума. Не только рабочей специальности, но и учебных классов очень много. То есть на практике они тоже обучаются, видят, то есть руками трогают. Когда приходят на производство, они уже ознакомлены практически со всем оборудованием, инструментом. Boş injenerlar, direktorlar qatnaşında күрсәтмә имтиханнарда эш бирүчеләрнең дә катнашуы перспективалы студентларны сойлап, аларга эш урыннарын тәкъдим итәргә, компаниянең кадрлар резервына кертергә мөмкинлек бирә. Сегодня здесь нам наглядно продемонстрировано, как это происходит, насколько студенты погружаются в те или иные вопросы. Вот, и, соответственно, это очень прекрасно и для производственников, и, соответственно, для студентов, чтобы получить определенные навыки, которые будут дальше использоваться в повседневной их работе. Россиядә укытучы һәм остаз елы, Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында Азнакайда Тәмле Казан 2023 исемле муниципаль бәйге узды. Фестивальдә 5-11 сыйныф укучыларыннан торган 5 команда көч сынашты. Кулинар бәйрәмдә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Әлеге чараны оештыручылар Азнакай муниципаль районының иҗтимагый советы, мәгариф идарәсе, хатын-кызлар советы. Фестивальнең максаты борынгы милли традицияларны, традицион кулинар ризыкларны торгызуның рухи кыйммәтләрен саклау һәм ныгыту. Муниципаль бәйге шәһәрнең беренче мәктәбе базасында уздырылып, берничә этаптан торды. Визит карточкасында һәр команда үзен тәкъдим итте. Кемдер тамашачыларны француз кухнясына чакырды, икенчеләре грузинча чыгыш ясады. Ашсу китабы проектында да конкурсантлар жюри әгъзаларын шаккаттырды. Командалар тарафыннан бизәлгән табыннарда иҗади якын килү, идея байлыгы ярылып ята иде. Бүгенге бәйгедә районның 5 мәктәбе катнаша. Менә хәзер әлеге табында без игътибар итсәк, татар халкының милли ризыкларын күрәбез. Әлеге ризыкларны безгә Урманай мәктәбе тәкъдим итә. Кызлар, сөйләп китегез әле, нәрсәләр алып килдегез бүген? Без бүген татар халкының ризыкларын алып килдек. Монда алма пирогы да, шәкшәк тә, өчпочмак та бар, бәлеш тә бар. Һәм инде бу ел гореф-гадәтләр елы булгач, без сервировканы үзебезнең милләтебез белән бәйләргә булдык. Иң миниатюр ризык, этикет, барменнар ярышы узганнан соң җиңүчеләр дә билгеләнде. Шулай итеп, Тәмле Казан фестиваленең җиңүчесе Азнакай шәһәр гимназиясе командасы. Лаеклы 2нче урында Урманай мәктәбе ашсу осталары һәм 3нче урынны шәһәрнең 2нче гомуми белем бирү мәктәбе командасы яулады. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Әлмәт иҗтимагый үзәгендә кыска метрлы фильмнар карау тәҗрибәсе дәвам итә. Бу юлы әлмәтләр кинокритиклар белән бергә яңа әсәрләргә бәя бирә алды. Будем говорить о том времени года, которое есть в данном фильме. И попробуйте вот задавать вопрос, если бы эта ситуация случилась бы осенью, зимой, да, например, или весной, могло бы что-то поменяться? Барлык кинорежиссерлар да диярлек үз тәҗрибәләрен кыска метрдан башлыйлар, чөнки кыска метражлы фильм җитештерү чыгымнары тулы метражлы фильмга караганда шактый түбән. Кыска метражлы кино жанры үзенең күплеге һәм тема төрлелеге белән аерылып тора. Андый фильм төшерү бюджетлы да. Калабызның Әлмәт иҗтимагый үзәгендә узган чираттагы кичә 3нчесе бу юлы да ул җәйге ялларына күз аллап оештырылган иде. Кино күрсәтү һәм фикер алышу тамашачылар белән турыдан-туры эшләүнең бер формасы. Соңгы елларда ул күп кенә илләрдә популярлашып бара. Бу юлы да ул Татарстан кинокритигы, республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре педагог Адилә Хайбуллина катнашында узды. Поговорить о том, как этот период в жизни кинематографистами может раскрываться в анимации и в игровом кино. Это может быть довольно такая красивая философская драма, например, или классическая комедия. Также это может быть задорная анимация. Время года как предлагаемые обстоятельства и как основные декорации для создания сюжета фильма. Программада тамашачыларга 3 кыска метражлы фильм һәм 1 анимация тәкъдим ителде. Биредә тамашачылар үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды, кыска метрлы фильмнарга карата үз фикерләрен белдерде. Тормыш кыйммәтләре хакында уйлануларын да җиткерә алды.
Тамаша «Время кино» дирекциясы ярдәме белән мөмкин булып, Digital Академия тарафыннан оештырылды. Рәдифә Нугманова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Алдынгылар хәрәкәте 7 августтан 11-нә кадәр Биләрдә узачак форумда катнашырга чакыра. Биредә 12 яшьтән 17 яшькәчә 800 татарстанлы җыелачак һәм республикабыз илебезнең иң яхшы спикерларыннан мастер-класслар, интерактив лекцияләр, эшлекле уеннар, тематик марафоннар һәм иҗади воркшоплар катнашучылары булачак. Катнашу бушлай. Butudvижение.rf сайтында теркәлергә һәм кечкенә видео-визитка төшереп, үзең турында һәм ни өчен барасың килгәнне сөйләргә ашык. Спорт яңалыкларына Әлмәттә Татарстан Республикасы Кубогына йөзү буенча ярышлар узды. 3 көн дәвамында барган ярышларда калабыз спортчылары 12 алтын, 9 көмеш һәм 2 бронза медаль яулый. Команда нәтиҗәләре буенча мактаулы 2нче урынны Әлмәтлеләр ала. Беренче тапкыр калабызда узган Татарстан Республикасы Кубогы турында алдагы материалда. Республика Кубогында катнашучыларны районның физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин сәламләде. Татарстанның Йөзү федерациясе вице-президенты Ринат Шайхаттаров та Әлмәт кунакларына җиңел су һәм җитезлек теләде. Татарстан Республикасы Кубогы дип исемләнгән ярышлар традицион рәвештә май-июнь айларында Казанда уза. Ул Россия Кубогына сайлап алу этабы булып тора. Эти соревнования проводятся впервые в городе Альметьевске, это раз. Во-вторых, у многих команд просто не хватает финансов, чтобы из Казани, где традиционно проводился Кубок Республики Татарстан по плаванию, значит, приехать сюда, в Альметьевск. Вот. Но состав довольно-таки серьезный. Татарстан Республикасы Кубогында 15 команда катнашты. Йөзүдәге осталыгын күрсәтүче 152 спортчы арасында 24 спорт мастер һәм 35 кандидаты, шулай ук 2 халык ара класслы спорт мастерда катнашты. Балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә дә йөзү буенча ярышлар узды. Монда инде үзәкнең иң көчле йөзүчеләрен билгеләделәр. Җәйге каникуллар алдыннан узган йомгаклау ярышларын балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәге директоры Тимур Садыков ачып җибәрде. Ул катнашучыларны сәламләде һәм 2-3 үсмерләр разрядларын алган спортчыларга квалификация китапчыкларын тапшырды. Уңышның төп сере регуляр тренировкалар, даими шөгыльләнү. Биредә йөзүдә осталыкларын ныгытучы спортчылар әлбәттә остаз елында үзләренең педагогларына рәхмәтле. Дисциплина, көчле рух һәм җиңүгә омтылыш тәрбияләүче остазлар да, ярышта катнашучылар да уңай тәэсирләр белән җәйге ялларга китте. Баулыда көрәш буенча районның ачык беренчелеге узды. 2 көн барган ярышларда 2008-2009 елда туган үсмер егетләр Баулы, Туймазы, Ютазы, Ознакай, Лениногорск һәм Әлмәт данын яклады. Барлыгы 116 спортчы келәмдә үз осталыкларын күрсәтте. Әлмәттә Рүзил Ганиев һәм Фәнил Мингазов җитәкчелегендә шөгыльләнүче егетләр колабызга 7 медаль алып кайтты. Аларның 3-се бронза, 1-се көмеш. Үз авырлык категорияләрендә җиңү яулаган көрәшчеләр шулай ук 3 булды. Зәй шәһәрендә исә СССРның спорт мастеры Илсур Минхаҗев истәлегенә көрәш һәм грек-рим көрәше буенча республика турниры узды. Анда Татарстанның 120 спортчысы катнашты. Әлмәт данын яклаган көрәшчеләр колабызга 3 бронза, 1 көмеш һәм 2 алтын медаль алып кайтты. Үсмерләр колабызның грек-рим көрәше бүлегендә Айрат Вадигуллин, Данил Корнилов һәм Адель Сираздинов җитәкчелегендә шөгыльләнә. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.